Балтач районы Бірбаш ауылында 15-ші Россия күләм мусульман балалар сабан тойы болып узды. Толарақ Динә Нәжметтенова сюжетында. Қадірлі достар, әр баршағызын ихлас көңілден республикабызның президенті Рүстем Нұрғалиұлы Минниханов есімінен қойнар сәлемлейм һәм сезне бүгінгі искиткіш матур милли бәйрәмебез белән сезне тәбрик итәм, котлыйм. Бәйрәм котлы булсын, кадерле дуслар. Мөселман балалар сабан тойы үсеп килүче яшь буында татар халык традицияларына мәхәббәт тәрбияләү максатыннан уздырылды. Республиканың илнең киләчәге балалардан тора, аларның нинди булып үсүе бездән дип билгеләп үтә оештыручылар. Балалар өчен сабан туй Балтач районы имам мөхтәсибе Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевның тырышлыгы белән оештырылды. Балаларыбызга үзебезнең милли кыйммәтләребезне, dini asılımızı gösterge gerek. Hem elimiz bunu tutunganda saban toylarda xamir de bik satıladır. Biz xamirsiz gene saban toyunu ütkərib bulğanında xalqqa göstərsimiz kildi. Biz maksatımızga eriştik deyip uylıyız. Kitib alıngan bəyram gün davamında türlüdən-türlü oyunlar, yarışlar белән örülüb bardı. Məsələn, күз бәйләп әйбер кисү, йомырка кабып йөгерү, крәш һәм башкалар. Әлеге сабан туйның үзенә генә хас үзенчәлеге бәйрәмгә килгән халыкның бергәләшеп мәйдан уртасында илә намазы укуы. Бу вакытта барлык уеннар да туктатылып торды. Әшһәдү ан ла Күп кенә балалар мәктәптән тыш дога өйрәнә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кул халлаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуан ахад. Динә Нәҗметдинова, Ленар Гизатуллин, Татарстан яңалыклары.